башкорт теле ЮНЕСКО тарафынан бүтү барган тилдер исемлегине индирилген. Һез ничек уйлайсыз? Ысынлап та шулаймы? Мына һуңгы мәлдәрдә күзәтеп караганда, ысынлап та шулайрак һиделә. Улай булырга тиеш түгел. Башкорт телендә күп әйберләр эшләнергә тиеш. Һезгә әле эшләнелмәйме? Эшләнелһә лә ул киренән кәмиеп барган һымак. Чөнки мына безнең бер заман булды. Ул вакытта безнең тергезелә башлаган кебек иде башкорт теле. Без күп кенә ысынып та рәхәтләнеп теге транспортларда без башкортча һөйләшә алмайдык ул заманда. Хәтта башкортча хәбәр ишетәләр, башка милләт кешеләре әйләнеп карайлар, кызыксынып. Булар нинди халык икән дигән кебек. Һез өйегездә үзегез башкортча? Башкортча һөйләшәмен, мин бәләкәйдән балаларны башкортчага өйрәттек. Без өйдә бер һүздә русча кушып һөйләшмәдек. Һез татар кызымы? Әйе. Ничек һез татарча һөйләшмәйсегез? Сөйләшәбез, но идея обычная. Урамда сөйләшү. Бу, мне кажется, кешеләр белән, таныш булмаган кешеләр белән. Һез куркасызмы татарча? Юк, куркудан түгел, как-то вдруг неправильно нәрсәдер әйтермен, әйбәт белмәгәч. Институт бетермәгәч татарча. Һезнең балаларыгыз өйдә татарча һөйләшә? Ну, аңлыйлар, кайбер сүзләрне генә әйтәләр. Безнең балалар русча сөйләшәләр. Аларга инде татарча өйрәтәсем килә үземнең. Мин укытучым. Татарча сөйләшәсем килә, өйрәтәсем килә үземнең ниләрне дә, внукларны да, кызлар белән дә. Әле yeğenләрегез татарча белмәйме? Татарча мәктәптә укый башлагач ниләрне башларына керә башлады татарча әйдәгез әле. Мине на вы обращается инде. Әбекәй әйдә ничек була ул татарчада перевод ясарга кушалар инде. Мен әйтәм, моны бит шушы татарча, уни татарча. Сезгә кая гына барсагыз да сезгә үзегезне онытмагыз татар икәнне. Һез апай өйдә татарча һөйләшәһегезме? Татарча балалар русча, Ничек балаларыгыз русча һөйләшә? ну, әтәләре рус, әтиләре рус. Моны һез үзегез татар кешеһе буларак уларга татар тәрбияһе биреп караныгызмы? Аңлыйлар алар, аңлыйлар. Бирәм, әйтәм. Аңлыйлар. Ну, русча җавап бирәләр күбрәк. ЮНЕСКО тарафынан башкорт теле бүтү барган тилдер исемлегине индирилген. Бuna һезнең буга карашыгыз ничек? Башкорт теле ысынлап та бүтү барамы? Хәзерге көндә бүтүп бара, потому что даже башка садикларында ябырга тырышалар. Һезнең өйдә балаларыгыз башкортча һөйләшәме? Башкортча һөйләшәләр. Хатыныгыз башкортмы? Башкорт. Ни өчен тел бүтә һуң? Аның белмәйм, безнең нидән күбрәк торалар инде ул государстводан дип әйтәм. Безнең башлыгыбыздан.